Җырлы биюле тамашалар белән Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркындагы үзәк чыршыны ачу чарасы узды. Бәйрәм төрле иҗат коллективлары чыгышлары, энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре сәхнәләштергән тамаша белән башланды. Яңа ел кунагы Кыш бабай белән әкият геройлары сәхнә янына җыелган балаларга аеруча ошады. Район башлыгы Зәй халкын киләчәк яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Яңа ел, яңа башлангычлар һәм истәлекле вакыйгалар елы булсын. Барыгызга да ныклы сәламәтлек, йортларыгызга иминлек, бәрәкәтле тыныч тормыш телим. Яңа 2024 ел белән, с новым 2024 годом. Ура, товарищи! Мәйданга җыелган халык тын калып яңа ел бәйрәме бизәге чыршының утлары кабынуын көтә. Раз, два, три, Шул мизгелдән мәйдан төрле төстәге утларга күмелде. Сәхнәдә әкият геройлары катнашында тамашалар күрсәтелде. Районыбызның иҗат коллективлары чыгышлары бәйрәмгә аеруча ямь өстәде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.